Сәлем, дуслар! Бүгінгі тапшыруыбыз ғадәти генә студиядә төшерілмей. Бүгін біз эстрадабызның ғажайып шебер, искитмәле талантлы яз жыршысы Зәринә Хәсәншина да қонақта. Мақсатыбыз бірәр тәмле әйбер пешерәбез дигән булып, Зәринә белән сырлашып алу. Зәринә, сәлем! Ниһаят килеп җиттек без сиңа иртәнге сәгать 9-да. Әйе. Хәерле көннәр, хөрмәтле тамашачылар. Нәрсә әзер дибез икән без сиңа бүген? Гүзәл, син әлбәттә теге ничек дип әйтим инде, иң пешерергә яраткан кешеләрнең берсенә килгәнсең. Ә шулай. Дөресен әйткәндә мин бик сирәк пешерәм. Ләкин бүген инде ничек дип әйтим? Без менә ашларның төрлесен пешерәбез. Ләкин бүген сирәк пешерә торган ашларның берсен ясыйсы килә. Ул да булса фин ухасы, теге классик уха гына түгел, ә ул менә Финляндиядә пешерелә торган уха булачак. Каян өйрәндең аны? Әлбәттә, интернеттан. Әйдә, без ни сиңа ярдәм итәм? Әйе, бергәләп пешерәбез бит инде. Синең ярдәмсез булмый, сиңа менә махсус суган калды. Суган әлбәттә. Ирте белән махсус ирте белән йөри торган кунакларга. Әйе, махсус ирте белән йөргәнгә. Суган бирәләр. Мана ничек итеп турыйсы? Түгәрәкләп, уаклап, уаклап, теге шакмаклап дип әйтик инде. Крупны шакмак. Юк, уак. Зәринә әйт әле, син сәхнәдә ничә ел инде? Ой, гүзәл, мин сәхнәдә дөресен әйткәндә, менә Казанга килгәннән бирле мин сәхнәдә дисәм дә була. Ничәнче елдан бу инде? 2010 ел. Хәзер 22 ел, димәк 12 ел сәхнәдә дисәм дә була. Ну, бары әйтик, ярар 10 ел булсын. Он ел. Ә үзеңнең зур сәхнәгә беренче адымнар ясауыңны хәтерлисеңме? Кайчанрак булды ул? Нинди җир башкарганына да хәтерлисеңдер әле? Зур сәхнәгә мин әлбәттә иртәрәк чыктым дип әйтә алам, чөнки бик күп еллар мин теге ничек дип әйтим инде, конкурслардан кайтып та кермәй идем. Конкурсларда катнаша идем, Созвездие Йолдызлык шикелле концертлар конкурсларда дип әйтик. Инде анда әлбәттә зур сәхнәләрдә үткәрелә Дарьяның гала концертлары. Һәм менә беренче зур сәхнәгә чыгышым нәкъ шушы конкурслардан башланып киткәндер дип уйлыйм. Менә шул инде аннан соң тора бара укырга кергәчтен чыга башладык инде, әзме күпме. Ләкин беренче чыгышым ул әлбәттә шушы Созвездие Йолдызлыкта булган чыгыш. Ул Уникс концертлар залы. Мин анда хәтерлим, Әнкәйімнің ұйықлары деген жырымды жырладым. Білмеймін, нешек шықтым, нешек тек кіне басып тұрдым, шолай кері кіріп кеттім, енді дұрысыңды айткенде, бик қорқайдым мен сәхнәдән. Әне айтмышли, сен шушы прожекторлардан да ирак кетмейдің, деп күләйінді менің әне. Прожекторлар бетіне ғадәттә біздің артта тұралар. Әйе. Сен шулай ұйу алғаш мінә, сенің сәхнәгә шығуыңның теге сәбәбі деп әйтикме соң инде, әйме нәрсә болды? Сенің шынлап та жыршы буласың килде ме? Әлә менә әти-әниең сенің талантыңны күреп алар? Жыршы буласым килде. Һәм әти-әнинең булышлыгы, таянышы да бик зур булды монда. Чөнки белмим, менә әни каяндыр күреп алгандыр инде, яки сизенгән микән. Ул мине балалар бакчасыннан ук жырлата башлады. Үз инициативасы белән теге тәрбиячеләргә әйтеп, жырлатыгыз әле минем кызымны дип. Һәм менә шул балалар бакчасыннан ук мин җырлый башладым. Мине гел кар кызы итеп куялар, чөнки мин балалар яшь буенча мин барлык балалардан да кичкенәрәк булсам, минем ничек дип әйтим инде, тән буенча дип әйтимме соң, инде төзелеш буенча мин бик зурыйм. Буең буен, буең белән. Буең гына түгел, бу теге ну ярар әйтәм инде, юаныйм инде мин. Бөтен балалар мондый гына кылчык кына, ә мин шундый юан, бик теге урысча әйтмешә, бик здоровый кызыйм. Шуңа мине кар кызы иттереп куеп, гел теге җырлаталар яңа ел җырларын. Менә менә шул, һәм инде аннан соң әни дә бик зур роль уйнады. Аннан соң әти мине районга йөртә башлады, музыка мәктәбенә. Һәм теге ничек дип әйтим, мин алардан таянычны һәрдаим
күріп тұрам. Зәрина, мен сен қазір өзіңнің ұмышларың білен қанағат ме? Қанағат. Әлбетте, қой оқытта біз бетенде жыршылар, жыршыларына төгіл, ижат күшісі ол өз-өзіне бек критик. Әлбетте, иә. Деге комплекслар деп айтеміз, оның нәрсе біләндір қана ғатленмәушілік деп айтық мұсың енді, олар гіл еш келіп шығып тұра, бошта. Ләкин қарамастан, онан сұң есім әтшірем де, Зәрине, тұқтайлы, ярар, сенің мұна шушы ешті, мұның қатлік ұңышларың бар, он сына да шатланырға керек, он сына да Аллаға шүкір деп айтып тұрға керек деп, тегі өзімді тұнышландырам. Ләкин, мұна татаршасын ұнттым, ұрыша мәқәл, нет пределовых совершенства деп айтар бит әлі. Әйе, дұрыс. Әлбетте алға барырға әлі бик көп деген мен өзіме мақсатлар қоям. Ең мүхимі шуларға тілек кіне бітмесін. Әміне сенің өзіңінің жыршылар орасында деген көмір деп айтарында аның рушасы әйме? Әйе. Айрыша яратып тұңғай тұрған мені шындай артистларың бар кімнер алар? Мен көбірек өзі біздің әлікі легендар жыршылары бізіні тұмарға яратам. Шулық Вафира Гизатуллин бекер атаманың жырларын деп айтек, репертуарын. Зухра Сахабиева, оның ері Хайдар Бегечев. Мені мен аларының тауышлары бегіші, мен аларыны яратып, тыңлайым, мұңланам деп айтеймісім. Өз репертуарыма нендейдір жырларын сақлап қоям. Нәш ол. Әміне қазіргі заман эстрадысына бәйе бері алар едің мүсін? Қазіргі эстрады ол әлікі эстрады төгел. Хәм бәлкі Хайдар Бегичевлар, Шулық Зухра Сахабиевлар уақытында эстрада оның қатлік эстрада болмағандыр әлі. Бар бір дедір міне ол уақыттағы жырлар қазір біздің үшін ретро-классик жырлар. Шулай бейт. Бәлкі нешәдір 40-50 ел өткеш біздің жырларда кім өйінді шул ешілерге ретро жырлар болып қолыр. Бір қарағанда қазіргі уақытта да профессионал жыршылар көп. Ләкин, қазір бит, мені шушы иріклік ошылып кетті мүсің үйме, ұрыша еткенде свободы. Бар күшеде, қатта мені мен барып келерге, көп күшеден ешіткенім бар. Әй, мені бүтінісі жырлы, менің де жырлысы келе. Әйе. Бітті де, бітті де, сәхнеде деп айтасың келес. Әйе, әлік нешілеп тұрғанды енерсе болмаған бит. Әлік, мені бұл худсоветлар да бек қырыс. Бұлған деп айтаймысың, барлық жырларында өткермегенлер. Әйе. Нешілеп тұр қазір құры сөзлі жырларда кіре, үш түйінлік жырларда кіре, үш ноталы деп айтайынды. Барсы да ярый. Хаманың тыңлаушысы да бар. Не хикмет. Міне ансы айыруша шақ қаттырғаны шулай. Хам, әлбетті бұл көңіліні тұрны міне мен. Әлі өзімді 9 ел музыкаға, жырға оқып та өзімді теге шондай зұр профессионал деп айта алмасайым. Теге бары бір мен әлі нендейдір білімлер жетмей. Шулай да шул хүнерге оқыған профессионал жыршылар яғнында өзлерін жырлым деп санаушыларының да бітіріліп еруі. Хәм нендейдір де хатта популярлық қозанулары біраз көңілгіне түрет. Хәм білесің мұ гүзел, олар профессионал жыршылардан көпке өзлерінде шаныш зұр ағаларда. Бізге қорағанды. Біз нәрсегедір қамында түге, ой, мене бұл жерін бұлай жырлады. Ой, бұлай, алардан дей нәрсе ек. Түге, ләкин оған қарамастан бары бір түге, нешіктеп әйтем, қар күші өз ұрында болырға дейш. Мене мен бит қазір, ну, мене менің бұласым келді дей бұраш. Ләкин мен онда бар алмым, шынки менің білемем ек. Қар күші өз білімі, мене нендей білім алған шында шіләсін еді, өз сферасында деп әйтегенде. Но енді тіге ақырғы шекте, ярар, сенің бек жерші боласың келе екен, шынапта сенің әзімі көп мұтауышың бар екен, сәләтің бар екен, сен вокал дәрісләрін әйір. Нешілеп тіге матуррақ дұрыс сүрек жырлығы башласам, өзіңе де бет енді жаны шарта дейсім. Мені бұл тұрда да сұрамақ жейдім. Вокал дәрісләрі демектен сен бет әлі өзіңді вокал оқытасың. Әйе. Сеніңше жырлы білмеген кішіні жырларға үйретіп бола ма? Міне, қой бір жыршылар бола дей? Бола. Бола, ләкин әлбетті жырлы білген дедір сәләті болған күші білен бірде тігі ойу басқан нарда бар бетінді көзір. Әйе. Әсәлем мина. Әйе, олай тұрсым келмеген е. Йо, өмейім жырлағаным ек, батамыш түсі. Жырлап күрсәтірсің әлі бұл өнгі эфирда.
Дөресең әйткәндә, һәрберсендә өйрәтергә була, ләкин теге барсында индивидуаль. Сәләт дигән әйбер инде. Әйе, сәләт дигән әйбердән тора. Кемгәдер ул 1 ел, 2 ел кирәк, әле тавышын ачыр өчен генә. Ә кемгәдер 2-3 айда җитә, менә инде рәхәтләнеп, теге җиңелрәк җырлый башларга дип әйтик. Син бит инде безнең төрле концертларда гына түгел, ә менә Хөкүмәт чараларында да чыгыш ясыйсың, әйме? Теге правительственный мероприятие дип әйтәбез инде. Анда гадәттә шундый зур кешеләр чакырылы инде, әйме? Һәм беләсеңме, минемчә, президент, безнең хөкүмәт вәкилләре, әйме, утырган чарада чыгыш ясау, ул күп җир чыгада бирелми. Анда бит иң талантлыларны гына, иң сәләтлеләрне генә чынлап та профессиональ дигән сүзне күтәрә алучы һәм профессионаллеккә туры килүче җырчыларны гына чакыралар. Андый мәҗлесләрдән соң үзем дә шатланам дип әйтимме соң, шундый зур масштаблы мероприятияларга, мәҗлесләргә чакырганда инде чынлап та мин әйтәм, димәк, минем бу 9 ел укуым юкка гына китмәгән. Кара әле мин вакыт урадымсың, юкмысың? Нормально, Тима даже слишком вакыт урагансың. Ә шулай мине, мин антырыштым инде мәйтәм, бу суганда туры белми икән дип әйтмәсен ди. Так, суган туралды. Суганны әйбәт турыйсың дип мактады Зәрине. Әйе. Без хәзер башлыйбыз аш пешерәбез. Так. Аш пешерә башлыйбыз. Беләсезме, кыздырабыз суган белән кишерне. Кештрүлдә ме? Кештрүлдә үк, әйе. Мин инде алдан ук сез килгәнче бүген иртәдән монда балык исләре чыгарып, балык шулпасы пешереп аттым, тиз генә кайнатып аттым. Ага, моның өчен нәрсә эшләргә кирәк? Моның өчен бары тик балыкның башы һәм койрыгы булырга любой. Ну, теге урыша тагын әйтә, мин желательно кызыл балык булсын, чөнки безнең монда форель булачак әле Алла бирса. Так, без суганны куя торабыз. Так. Әйе. Башта суганны салабыз. Син әлеге бәрәңгене туры тора аласың. Давай. Шакмаклап. Яхшы. Ну, суганны әйбәт турагансың, молодец. Әфәрин. Правительственный, әйме, хөкүмәт дәрәҗәсендәге чаралар турында сөйләгәндә, мин үзем дә азмы теге ара-тирә андый чараларны алып баручы буларак. Синең белән күрешәбез, әйе. Әйе, анда синең дә күрешкән бар, әйме. Һәм менә шундый чаралар алып бара башлагач, бездә өметле, талантлы яшь җырчыларның күп булуына инандым мин. Чөнки эстрадага еш кына карыйсың, әй, алан, бусы да сикерә, тегесе дә шины дип карыйсың, әйме? Ә менә мондый чараларга киләсең, сәхнәгә бары тик үзләрен шулкадәр матур тота торган. Мин аларны чынлап та классик җырчы дип тә атар идем, әйме? Әйе. Үзләре матур тота торган, тавышлары бар, шулкадәр сөйкемле чын артистлар чыга. Болар инде чынлап та менә берничә елдан соң алар шул Кайдар Бегичевлар, Илхам Шакировлар кебек классик җырчылар булып калырлар дип уйлыйм. Менә аларны санап китсәң дә, әйме, безнең Илгиз Нахетдинов, Рамиль Айнетдинов, Илгиз Шәйхразиев. Ул бераз аның юнәлеше башкачарак, ләкин менә аны чын артист дип әйтеп була, әйме? Зәринә Хасаншина, Марина Карпова, әйме? Аларны саный китсәң, Алинә Шәрипҗанова, Алинә турында әйтә. Аның турында гомумән аерым сөйләп булашлай бит. Илмира Калимуллина. Алар, белмим, бездә чынлап та, дуслар, бездә өметле, талантлы, чын профессиональ яш җырчылар бик күп икән алар. Ләкин аларны нишләптер теге менә телевидениедә дә сирәгрәк күрсәтәләр. Без инде хәзер кишерне салып җибәрәбез. Әйе. Минем бөтен әйберем күйеп беткәнче, әлегә кыздырабыз, шулпасын бераз соңрак. Беләсеңме, әллә безнең халык ияләнеп китте шушы. Хәзер бит эстрада ул җыр гына түгел, ул шоу, ул банкет. Менә банкетта булган уеннар белән кызык анекдотлары белән булырга тиеш. Халык шуңа ияләнгән. Кем өйрәткән ул халыкны? Әлбәттә, шул үзләре җырчылар дисәм дә була. Сез алып баручылар дигән. Мин, мәсәлән, мин дә әлбәттә минем үз концертларым белән йөрисем килә. Мин дә менә җырлардан гына, матур, классик җырлардан гына торган, ретро җырлардан гына торган концерт куяр идем. Куяр идем дә. Ләкин мин аңлыйм, халыкка ул гына җитми.
халык нишектер әле синең кызык вакыйгаларыңны дип әйтегендә, хатирәләреңне тыңларга да килә. Аларга бию дә кирәк, аларга ниндидер уен да кирәк. Әбенә сегез концертларым дидем, шу андый ниятем бар. Андый ниятем бар. Әле кайчанрак булыр икән? Менә бусы бигрәк тә аеруча кызыклы. Чөнки син бу турыда үз Инстаграмда да сөйләгәнең юк иде әле. Әйме? Мин чөнки бу хыялымнан бик курка идем. Әле дә куркам, ләкин хәзер минем теләк кешеләре куркудан. Шуңа күрә бу зәрене кирәк. Менә Так, без моны салып җибәрергә тиеш без хәзер. Так. Бисмилла дип бәрәңгесен салып җибәрәбез. Кара әле моның бәрәңгесе әзрәк булды болай. Или юкмы икән? Нормально ул бәрәңге? Дүрт бәрәңге дилгән. Әйбәт кебек. Җәме, читкә кебек. Ну син үзеңә кара. Миңа калса җитә кебек. Так, без суганны, кишерне, бәрәңгене әз генә кыздырып алдык. Хәзер салабыз шушы балык шулпасын. Әзрәк. Барсында салып бетермей үзләре. Бисмиллахиррахманиррахим. Құдайым. Шул хәтлік тәмлі ислер шықты инінді. Мен теге рецепт бойынша ғына барам. Солы бітірмеске дегештін, солы бітірмей өзінді жәмәғат. Так. Все, мұна бұл қазір әзірек қойнарға тейш. Біз маңа әзірек тұзды солабыз біраз. Давай. Так, а мен ғамыны турисы. Мен бу томаты чири бұлайынды бұл көлекей. Кішкене помидорлар сен шуларыны ертылашқа бөліп шығырға тейшсен. Зәрине, син бит әле безнең блогерда. Синең хәл бүгенгә күпме подписчигың бар, язылучыларың күпме синең? Ну, ничек дип әйтим, кемгәдер әз, кемгәдер күп инде ул хәзерге вакытта 17,200 кеше. 17,000 кеше карап бара сине бит. Әйе. Менә син бу блогерлык белән шөгыльләнүгә дә ничек килдең? Ничек килгәнендә белмим гүзәл. Гомумән теге гади аккаунттан башланган нәрсә дип әйтәм инде. Аннан соң мин Димәк, синең андый максатың юк. Юк, максатым юк иде. Бердә просто мин үземне җырчы буларак төшерә башладым. Һәм әлбәттә кеше белгән саен теге кушыла, языла дигәндәй, менә әле бу соңгы арада гына күбрәк авыл сторисларын төшерә башлагачтын инде халык менә шуннан аңладым инде мин халыкның гади тормышны күрәсе килүен. Теге җырчы тормышы бер, менә синең җырларыңны чыгару, сәхнәдә анда чыгышларыңны чыгару бер, ә икенчесе теге үзеңнең шәхси тормышыңны күрсәтсәң, әлбәттә кешегә күпкә кызыгырак. Әле бер көнне генә каз йолкып килдем дә, икенче көнне инде шәһәрдә йөрим, үз эшләрем буенча шунда туктатып, бәтәш, әле кичә генә каз йолкып ятайдың, инде килеп тә җиттең менә дип туктатып, шулай изенләшеп. Помидор туралды. Помидор туралды, молодец. Булдырасың гүзәл, менә хәзер, менә бу брокколины, конечно, безгә әз генә просто ваклап чыгарырга кирәк. Так. Дәрәңге пешсен. Яхшы, моны туры итеп саклап бер. Я? Ә? Моны туры итеп сакладым. Әйе. Зәрине, сине иң зур тәнкыйтьчең ул кем? Әни. Әни. Иң зур тәнкыйтьчем әни. Ага. Бар нәрсәдә дә, ләкин иң зур булышчым да ул, таянычым да, чөнки мин гомумән теге кеше бу, ничек дип әйтим, характер буенча менә конкрет нәрсәдер сойлый алмыйм инде. Менә гел теге урысча әйткәндә шундый неопределенный кеше мин. Менә сойлый белмим инде теге тиз генә сойлый белмим дип әйтим. Атналар буе бер нәрсә эзләргә мөмкинмен. Атналар буе берәр нинди тәкъдимгә яки бер нәрсә эшләргә уйланып йөрергә мөмкин. Менә әнинең җитте инде, булды инде, эшләсәң эшлә дигән көтәм дә мин, аннан соң эшли башлыйм. Ул шул бер генә әйтә, теге башта мин аннан әкрен генә матур гына сорый башлыйм, аннан соң төпчелә башлыйм. Әни точнымы? Әни точнымы? Аннан соң инде әнинең теге ачуын чыгарып
bir kota ekken ökütem de işke tutunam. Mine şunday rak kişi men. Dürüsün aytkanda. Berengisin toqop qarayım da endi. Mhm. Ezirek pişken bolsa. Сейчас ещё раз смотрю и всё, начинаем. Истинный эйбер бум. Домохозяйка. Так. Беренг солдак. Шупа солдак. Хаброк кыры китайкен. Беренг эйбер балмак. Булганский. Начинаем. Зарине, ещё атыңа келгенде, хәзер нинди планнар? А бәлки тагы ниндидер яңа җир алгансыңдыр, барма әле? Үйрәнәсең. Менә ничек дип әйтим, хәзерге вакытта мин бер заманда бик популяр булган, хәзерге вакытта инде ул ретро җир булып саналадыр дип уйлыйм мин үземә калганда. Һәм шунда бик популяр җырчыдан алдым бер җыр. Ул аның җыры, аның рөхсәте белән без бу җырны яңартырга булдык. Onun indi aranjirovkasi hozirga ozdirasig'ina qoldi ham indi u yangi yildan so'ng chiqirdi deb o'ylayman. Aha. Alloh bersa, mana bu belki indidir mening so'zlarimga qarshilik ta bo'lar. Bu yer dirsing aytganda yengil. Ani notalari da yengil deb aytdik, so'zlari da yengil, lekin u bik iste qola ham men uni birdan ma'nosiz shart deb aytmasam. Мен инде жер икән инде. Мәгънәсе булса мин аны алып та тормасам, ләкин ул һәр бер кеше өчен дә күңеленә ошар дип уйлыйм. Җиңел шул вакытта барыбызга да кагылышлы җыр. Җырчысын да әйтә алмыйсың, әйме? Шушы җырны башкарган җырчы. Әйтәсе килми, чөнки аннан соң беләчәк. Ә кайчан ирак планлаштырасың менә шушы җырыңны тәкъдим итүне? Бу барсы да менә музыкаль площадкаларга кайчан керәсеннән тора бит. Без аны баштан музыкаль площадкаларга кертебез, аннан соң аны инде халыкка чыгарабыз дигәндәй, шуңа күрә бу яңа ел ялларында бәлки бер әле аның үз шундый тәртибе бар, менә син аны башта площадкаларга урнаштырасың, әйме? Әлбәттә, әлбәттә. Шәһәр белән авыл арасында ике күскәемнең карасында йөгереп ләйри балачагым, күңелемә уйлап балачагым. Хәзер безнең инде бәрәңге пишеп чыккан булырга тиеш. Шуннан соң без брокколи салып җибәрәбез. Вроде бы. Блин, моның брокколи күп булды бугай. Бу минем балалар аш түгел, каш була бугай. Синең тагы шулпан бар бит әле, ник пришлас? Мен калдырыйм мен бераз. Калды? Потому что күп була брокколи. Тап куек, бер кешедә күрмәсен. Сейчас я забыла, что надо. Хәзер без калган шулпаны салып бетерәбез инде. Салып бетерәбез. Так. Хәм брокколиның әзрәк пешкәнен көтәбез инде. Хәзер без әзгенә брокколиның җебеп киткәнен көтәбез дә, хәм ниһаять салып җибәрәбез үзебезнең кызыл балыгыбызны. Давай. Аңа кадәр. Блиц сораштыру диләрме әле? Кышмы җәйме? Кыш. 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 А диңгезме, тауларма? Таулар. Брюнетме, блондинме? Брюнет. Баллы мы, тызлы мы? Баллы. Баллы. Ауыл мы, шәһәр мы? Ауыл. Димәк, сайлау мөмкинлеге булса, авылда калыр инде. Шәһәр читендәге авылда. Бусы бик кызыклы булды моның. Тагы бер сорауым. Син кешедә ярата торган өч сыйфат. Гадилек, тугрылык һәм гаделлек. Кешедә җинең сөймәй торган өч сыйфат. Ул мин-минлек, ике йөзлелек һәм теге элекшен кеше. Элекләү. Элекләү, әйе. Үзеңдә үзеңнең кайсы сыйфатларың белән горурланасың һәм үзгәртергә теләрең бармы алар? Үзгәртергә теләгән сыйфатларым бик күп. Ул мәсәлән, горурлык дип әйтик, шулай бит. Әзгенә горурлык менә булай белеп китә. Ул мин аны әйтмәсәм, урысча әйтәм иде, высокомерность дип. Ну, менә теге әзрәк кенә күтәрелеп китәбез кай вакытта. Аннан соң икенчесе, менә үҗәтлек бирелмәгән, ничектер кыюлык бирелмәгән күп нәрсәдә. Шушыны арттырыр идем, дөресен әйткәндә. Һәм кирелек, бик кире кеше мин дөресен әйткәндә менә. Әйе, мин шит кеше белән мин бик тыныч, ягымлы дип әйтикме соң, ә менә якыннарга дип әйтимме, кайбер эштә мин бик кире кеше. Бәлки шуны әз генә яздырыйм. Үзеңдә ярата торган сыйфатлар?
Ярата торган ул ничек дип әйтим, ничек бар шулай күрсәтү мәсәлән. Халыкка. Гадилек була инде бу. Гадилек әйе. Так, нәрсә тагын? Талантлы булуы. Ну, әйе, сәләтле булуы. Бәлки теге апәттик үзем бик мактанасым килмей, ләкин әйе, бардыр инде әзме күпме җырлап йөргәчтен. Һәм өченчесе Мен дә яхшы якларым бар соң әле минем. Үземдән без шундыйлар шулаймы? Үзебездән нидер кимчелекле якларны без тезеп китәбез. Ә менә мактауга килгәндә, яхшы сыйфатларыбызны аерып әйтә алмыйбыз. Үзеңә нинди теләкләр теләр идең менә? Ишесен әйт әле. Дөресен әйткәндә, мин теләкләргә бик ышанам. Алар кабул булуына да ышанам. Бер нәрсәгә дә карамастан яларны язып та барам. Һәм иң теге теләгән теләкләр кешегә күбрәк ышанырга дип әйтимме соң? Бәлки күбрәк иратларгадыр, чөнки ниндидер минем читләшү дигән нәрсәм бар. Дөресен әйткәндә, теге һаман да шул горурлыктан киләме соң инде ул теге үзен ышанып бетмисең. Әйе, әйе. Менә була бит теге хәзерге заманча тренд дип әйтик инде, сильные и независимые. Менә шуны әз генә басыр идем. Әлбәттә аны басар өчен синең яныңда ират булырга тиеш. Ышанычлы терәк булырга. Ышанычлы терәк булырга тиеш. Әти-әнидән кала әле. Үз терәгемне, сөйгән ярымны табу. Әлбәттә, бу инде... Ләкин нәкъ менә үзем теләгән кешене табу. Җаваплы мәхәббәт дип әйтик. Чөнки җавапсыз мәхәббәтләр, мөнәсәбәтләр, алар инде күп булды, җитәрлек дигәндәй. Һәм менә мин шуны теләр идем. Икенче яктан, әлбәттә мин иҗат белән бик якын дип әйтик инде. Иҗатта зур уңышлар теләр идем үземә. Бу шушы чыгышларга да килә. Ниндидер исемнәр буенча да шулай бит. Менә шушы иҗатта кыюлык һәм үҗәтлек үземә кушар идем. Һәм өченчедән, әлбәттә, сау сәламәт булу. Ул үземә, үземнән дә бигрәк якыннарыма телим мин аны. Әти-әниемә, энемә, гаиләмә, дусларыма дигәндәй, һәм әлбәттә үземә. Менә безнең брокколи әзрәк әзме күпме кайнагандыр дип дигән өметтә инде мин. Хәбез салып җибәрәбез шушы кызыл балыкны. Нишегрәк? Җәмәгать, мин үзем дә беренче тапкыр пешерәм бу ашны. Сез теге уйламагыз мине бик профессиональ дип. Бисмилла. Хәбез салабыз син тураган помидорларны. Алар да әзрәк пешә торырга тиеш. Монда яшел төстә бар, кызыл төстә бар. Что син бу? Әтли сун төсе дә бар. Бу ашка карау белән дә шул хәдә кейеп күтәрелә. Хәзер без әз генә көтәбез дә помидорларының пешкәнен дип әйтик инде. Так. Һәм салабыз. Менә мин гүзәл син белергә тиешсең, мин татарчасын сливки салабыз. Сөт өсте. Сөт өсте салабыз. Һәм соңгы эш итеп җибәрәбез петрушка. Булган. Һәм анасын тәмле башыйбыз. Бераздан моңа сөт өсте китә. Хәзер без ашыбызга инде аш пешергә күп калмады. Хәзер без аңа творожный сыр салып җибәрәбез бер калак. Ә ул пешкән арада, гүзәл. Әйе, без нишлибез? Без синең белән шоколадтан чыршы ясаячакбыз. Ие, яңа ел булгач, яңа ел чабысын. Яңа ел булгач, ие, бу Зәринә теге социаль шәтләрләрдә әллә инде видеолар карап бетергән дигән сүз бу. Дөресен генә әйткәндә, син миңа кунакка киләм дигәч тә бер баш бәйләсенә әйләнде ул минем. 3 көн буе уйланым, нәрсә пешерергә дип. Бүтән киләсе булмады. Йо, елга бер килсәң була. Димәк, без синдә хәзер ниндидер гаҗәеп тәмле әйбергә ясыйбыз. Ну, тәмле булыр дип өметләнәм инде. Без хәзер алабыз ак шоколад. Менә шушы фирманы хада булса яры дисәң дә була. Бер ике плитка дип әйтик. Шуны тәлинкәгә куябыз да. Я микроволновкага тыгабыз. Эритеп алырга кирәк. Эритеп алыр. Моны эритеп алырга кирәк. Әйе. Яки инде урысча әйткәндә на водяной бане. Әйе. Шырып. Моны эритергә кирәк. Эритеп алырга кирәк. Ул эрергә тиеш. Һәм
әле безгә кирәк булачак. Менә бу вакласга да кирәк. Әйе. Менә мондый салымка кирәк булачак һәм бизәкләре. Без ясыйбыз кышкы матур чыршы. Менә шулай. Шоколадтан яптыр. Юк, инде куян дип пишерик мин. Менә миңа гүзәл уже булыша башлады. Без шоколадны эреттек. Хәзер аны гади салафан пакетына салабыз да. Tamam, bundan bir de eremit kaldırası gelmeyelim. Oldu mu? So. Hem şikayet kota başlağınca degen de. Tek. Anın bir yağını tişe bizde. Motor ettirip gine. Bismillahirrahmanirrahim. Şırşı bitindi ol. Ne abla ettirip çürge de yeştigi. Aynar. Kolum sen. Хәзер гүзәл сиңа бик зур важный дип әйтте ди, бик зур миссия. Син менә бу елканы бизәргә тиешсең, шыршыны. Әмин итә торам. Матур иттер бизе. Самый минишле торган эш бу. Шыршы булгач аны йолдызы да булсын дим. Шыршылар авылга кайткач та эшләячәксең ута. Юктыр, пожалуй, юктыр, пожалуй. Зарина, менә син бит инде блогер дидегәйме? А блогер буларак бит инде тормышның төрле вакытын, төрле җирен төшерергә туры килә. Синең әти әниең менә мөнәсәбәтен инде шушы блогерлык эшенә. Еш кына чөнки син төшергән видеоларда әниең, кызым, буларын төшермә инде дип әйткәнен ишеттергә туры килә. Алар инде әлбәттә һәр әти әни кебек яратмыйлар социаль челтәрләрне. Әйе. Теге чынлап та әрлиләр, нишәп бу кырын кертәсең, нишәп теге кырын кертәсең дип белмим мин. Теге аларны хәзер инде ияләнеп беттеләр, чөнки хәзер рөхсәт сорап тора кеше юк алардан. Тотам да төшерәм, чөнки ул халык каршы дип әйтсәм дә була, бик яраталар әтиәнимне. Әнине инде үләләр инде теге бик күп язалар, хатлар. Күбрәк чүрегезәле, күбрәк чүрегезәле дип, кайчан авылга кайтасыз инде дип. Шуңа күрә алар хәзер ияләнеп тә беттеләр инде, ләкин барыбер ачулары килгәндә әти-әни усал кеше. Шуңа күрә рәтләп, ипләп кенә кирәк. Ә синең энең Рәзил. Әйе. Ул блогер түгел бит синең. Юк, ул гелде бу эштә, бу эштә түгел дип әйтик, ул аны яратмый да андый эшне. Аха. Ул гомумән иҗат кешесеме? Юк, минем энем ул әле икенче курс студенты гына. Андый социаль, андый теге иҗат кешесе дә түгел, социаль челтәрдә дә актив түгел. Менә шин ират дип әйтим мин, егет кеше, эшләп тә йөри, укып та йөри дигәндәй. Менә шул, ләкин ул да Аллага шөкер теге минем уң кулым дисәм дә була. Кирәк җиргә алып барып, кирәк җирне алып китеп, теге мин инде бөтен берәрне үзе өлгермәгән эшләремне барсын да аңа итәм, аңа бирәм. Безнең аш пеште. Гүзәл пробу ясый. Пешерә беләм микән, юк микән. Әйдә инде тизрәк бүләктәрне күренә бу. Кабап карыйбызмы без моны? Әйе, давай. Так, булды. Сема крак манерохан. Так. Ну, белмим мин дә син әйт. Ой, бик тәмле бу. Мин гомумән балык яратам. Бу шул кадәр тәмле бу. Финнар ашый торган аш булып чыга инде. Ну, финнар белеп ашый икән ашны. Бик тәмле. Кайлы. Үзем дә шок каттым хәтта. Без моны аша бетергән чичерәбез инде. Камерага. Безнең яңа ел чыршылары әзер. Ясадык, бизәдек. Галәмәт матур булды. Күтәреп тә күрсәтик инде. Зәриня, хәзер менә шушы чыршыларны тотып, синнән эстрадабызның популяр җырчысы Зәриня Хәсәншиндан яңа ел теләкләре. Әлбәттә, мин һәрбер тамашачыга, тыңлаучыларга 2023 елда
бары тек кенә түгел, беренчедән исәнлек саулык телим. Үзегезгә генә түгел, якыннарыгызга, сезне бәхетле итүче якыннарыгызга исәнлек саулык. Әлбәттә, бар нәрсәдә дә уңышлар менә сез дигәнчә барсын, барса да һәм бәхет, мәхәббәт, һәм инде әлбәттә күңел тынычлыгы. Ә без синең үзеңә иҗади уңышлар теләп калабыз һәм син әйткән әнә теге өч теләгең Бер-бер артлы шушы яңа 2023 елда тормышка ашып сине тагын да бәхетле итсен иде. Амин, амин шулай булсын үзе. Яңа ел белән дуслар. Яңа ел белән.